Мәктәп укучылары, студентлар, актив татар яшьләре әлеге егет һәм кызларны туган халкына, милли гореф-гадәтләренә карата мәхәббәт берләштерә. Монда барысы да телне бер дәрәҗәдә белә, уңайсызлану хисе юк. Яшьләр бер-берләре белән танышалар, уй-фикерләре белән уртаклашалар. Яшьләр бүгенге көндә үз туган татар телләрен белмиләр. Һәм бу минемчә бик актуаль проблема. Бүгенге көндә һәм инде менә шушындый очрашулар булганда без беребез белән татарча аралашабыз, төрле шушындый чараларда катнашабыз. Түбән Камада татарлар һәм төрки халыклар милли конгрессының Кама аръягы филиалы ачылды. Әлеге оешма яшьләрдән генә тора. Татар җанлы Рөстәм Җамалиев аларны бер мәйданга җыя. Ел дәвамында мәктәп көллиятләрдә очрашулар үткәрә һәм актив егет һәм кызларны ачыклый. Бар шундый яшьләр, аларның ишләрендә иман бар, рух бар, миллилек бар. Менә татар телен кирәклеген белү, жараттырып кирәкми, алар үзләре ансын беләләр. Менә шундый яшьләрне без бүген җыйдык. Әлеге оешмасының рәисе итеп Дауд Хабибуллин билгеләнә. Бүген яшьләрнең беренче җыелышы. Киләчәктә монда очрашуларны айга бер тапкыр үткәрергә планлаштыралар. Әлегә егет һәм кызларга өй эше бирелә. Оешмага исем уйлап табарга, киләчәккә эш планын билгеләргә. Кешеләрне күбрәк чакырабыз, чөнки безнең арада күбрәк кешеләр булга тиеш шундый. Алар шундый булса, менә шундый кешеләр күбрәк булса бездә, без әлбәттә булдырабыз. Гөлия Нигъматуллина, Рафаэль Рәкыйпов, НТР яңалыклары.